Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Хәл яхшыра. Шаллы медиклары коронавирус йогышы белән авыру буенча статистиканың кимүе турында белдерделәр. Элиталы торак комплексы чүп-чарга күмелә. Шаллылар инде берничә ел коммуналчылар эшенә зарланалар. Тонировка ябыштырсаң, өйдә утыр. Шаллыда ЮХИДИ хезмәткәрләренең масса күләм рейдлары узды. Татарстанда яшәүче тагын 53 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шаллыда коронавирусның 8 яңа очрагы теркәлде. Соңгы мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 4 мартка Татарстан буенча барлыгы 18184 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 14842-се терелгән, 59-ы узган тәүлектә. Теманы дәвам итеп, Шаллы медиклары коронавирус белән авыру буенча статистиканың кимүе турында белдерә. Исегезгә төшерәбез, 5-нче шәһәр хастаханәсеннән күптән түгел генә ковид статусы төшерелде. Әмма бу уяулыкны югалту өчен сәбәп түгел. Хәбәрчебез ашыгыч медицина ярдәме фельдшерларының нинди шартларда эшләүләрен үз күзләре белән күреп кайтты. Тулырак алдагы материалыбызда. Бір секунд кеше гомерен саклап калырга мөмкин. Бу Марина Петрованың төп кагыйдәсе. Ул 15 елга якын ашыгыч ярдәм фельдшеры булып эшли. Табиб сүзләренә караганда, көненә 20-25 чакырулар була. Аларның һәр кайсысы да армия дисциплинасын таләп итә. Вызов приходит на центральный компьютер. Иногда бывает по ГЛОНАССу, иногда больные по 103 звонят. Потом приходит к нам главный диспетчер, распределяет вызова, и он приходит непосредственно уже нам на планшет. Мы сейчас едем в 4801 к больному с хронической сердечной недостаточностью. Ашыгыч ярдәм машинасы тулысынча җиһазландырылган, бирдә штатлы һава дезинфекторы, авыр булган пациентлар өчен носилкалар һәм әлбәттә үпкәләрне ясалма җилләтү аппараты бар. Моннан тыш балалар һәм өлкәннәр өчен дә реанимация өчен җиһазлар җыелмасы белән тәэмин ителгән. Табиблар билгеләп үткәнчә, булар барысы да хәзер сирәгрәк кулланыла, чөнки чакырулар саны 4000-гә кадәр кимегән. Пик вызовов пришелся на 2-3 начало 4 квартала, когда мы обслуживали по 700-800 вызовов за смену. Январь-февраль этого года полегче стало, мы обслуживаем порядка 600 вызовов. В структуре этих вызовов уменьшилось и количество пациентов с подозрением на COVID-19. Әмма медикларны коронавирус йоктыручылар гына чакырмыйлар. Биеклектән егылу, юл транспорт хәрәкәтләре, инфаркт һәм инсультлар турында хәбәрләр алына. Булар барысы да игътибар һәм оператив эшләнүне таләп итә. Медицина хезмәткәрләренә үзләре турында уйламыйча йокы һәм шәхси тормышларын онытып эшләргә туры килә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Альбинаға шанс берегіз. Респекты күшімсіз милек агентлығы риэлтора қолынан зыян көрушілер аңа ақшаны қайтару мүмкінлігін беруні сұрай. Біз бұл хәл турында яңалыклар чыгарылышында сөйләгән идек. Сазонова кешеләргә базар хакыннан түбәнрәк бәядә фатирлар вәгъдә итә. Акчаны алганнан соң элемтәгә чыгудан туктый. Хәзерге вакытта риэлтор рәшәткә артында, аның телефоны да, кагазьләре дә юк. Зыяны күрүчеләр Рөстәм Миңнехановка ачкычларны тапшыру өчен Сазоновага мөмкинлек бирү үтенече белән видео мөрәҗәгать яздырган. Толырак алдагы материалыбызда. Просим, чтобы Сазонову Альбину Хадисовну выпустили, меру пресечения ей изменили, так как на всех судах она говорит, что она исполнит свои обязательства перед нами, и мы верим, надеемся, что она это сделает. Бу кешеләр фатир ачкычлары ала алмаган. Намуссыз риэлтор Альбина Сазонова кулыннан 200 кеше зыян күргән, аларның бер өлеше урамда калган. Полиция риэлторның банк счетларын тикшергәннән соң акчаларны тапмаган. Узган атнада әлеге шау-шу кузгаткан эшне тикшерү төгәлләнде. Хатынны зур һәм аеруча зур күләмдә караклыкта гаеплиләр, әмма зыян күрүчеләр мондый нәтиҗәдән канәгать түгел. Им проще посадить человека и оставить тысячи семей на улице без единственного жилья, без средств существования, потому что у многих очень много кредитов, ипотечных платежей. Услышьте нас. Дайте возможность нам получить свои деньги либо квартиры. Выслушайте Альбину Сазонову. Зыян күрүчеләр хәбәр иткәнчә, суд процедурасында риэлтор өстәл куярга һәм телефон бирергә сорый. Бу очракта ул үз иҗәтләрен түли һәм бурычларын үти алачак. Искәртеп узабыз, элегрәк республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов хукук саклау органнары игътибарын җинаять эшенә юнәлтте һәм бу хәлне ачыкларга кушты.
Цель у нас не засадить Альбину, а цель выпросить у вас возможность дать ей возможность нас рассчитать, чтобы мы все-таки жили все в своих квартирах. Уже нет сил бороться с данной ситуацией. Мы надеемся на вас и ждем каких-то результатов в пользу нас. Эш буенча зыян 300 миллион сумнан артык тәшкил иткән зыян күрүчеләр исә үз торактары турында хыяллары чынга ашар дип өметләнә. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу йорты түгел, Шүплек Тынычлык проспектында урнашкан күп катлы йортларның берсендә яшәүчеләр подъездагы һәм подъезд янындагы шүпчәргә зарлануын дәвам итә. Исегезгә төшерәбез, берничә ай элек без бу темага сюжет күрсәткән идек. Ул чакта проблеманы яңа контейнерлар ярдәмендә хәл итәргә вәгъдә иттеләр. Әмма шүпчәр проблемасы һаман да актуаль. Пычраклык тышканнар һәм яшәү урыны булмаган кешеләр Сүз Тынычлык проспектында урнашкан элитара торак комплексы турында бара дип уйламасаң да, бу кадрларны безнең редакциягә әлеге йортта яшәүчеләр җибәрде. Бераздан әлеге йорт Шүплеккә әвереләчәк дип борчыла шәһәрдәшләр. Много людей, бомжей здесь ходят. Вот. Еда здесь хорошая, видимо, для них. Практически каждый день, по крайней мере, мусор стоит. А с какой периодичностью вывозят? Вы знаете, не замечаю, нет. Я, конечно, каждый день выхожу на улицу, но не замечаю, с какой вывозят. Подъезд іші де сүйіндірілі халда түгіл, бірінші қотағы басқыш астын кімдір макулатура жию урынына әйлендірген. Подъездағы шүплекні еші урыны булмаған кішілер ұйыштырғандыр деп аңлатылар бізге идарәші компанияда. Подъезд янындағы шүпшарларға келгенде олар пәнжішәмбі һәм екшәмбіден қола күн сайын шығарыла. У нас согласовано сейчас уже место для контейнерной площадки, но так как пока зима, ее нет возможности установить. Как наступят благоприятные погодные условия, тогда мы будем устанавливать контейнерную площадку, чтобы около подъезда мусор не скапливался. Билгеләп үтәргә кирәк, Татарстан Республикасы шүп чыгару иң югары бәяләр куйган төбәкләр өчлегендә керде. Бер ел эчендә тарифлар 30%-ка диярлек артты. Әмма күрсәтелә торган хезмәт сыйфатына бу йогынты ясанмаган күрәсең. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Александр Кащеев, яңалыклар. Машина тәрәзәләрен караңгылатсаң, өйдә утыр. Чаллыда тренировка буенча масса күләм рейд узды. Юл патруль хезмәте экипажлары хукук бузучыларны машина төзелеше урамында шулай ук Чаллы проспектында күзәтте. Тулырак алга таба. Безнең төшерү төркеме дә юл патруль хезмәте экипажы белән Чаллы проспектына рейдка чыкты. Бирдә хәрәкәт зур, автомобильләр дә күп. Әмма караңгылыктагы тәрәзәләр яратучылар юхиди хезмәткәрләреннән үткен күзеннән кача алмады. Застановили тонировку, был тонирован. И сколько показало? Насколько выше нормы? Ну там 5% стоит. Проходимость всего лишь света. Вот. Показал 2,7. А вообще тонировку как давно поставили? Ну, полгода уж езжу. Да? А как давно вообще тонировку сделали? Недавно. Недавно? Угу. А недавно это когда? Ну, это мужа машины, не знаю когда. А еще планируете ставить тонировку? Нет. 1,6. Что такое 1,6? Светопропускаемость процент. Ну, уже неправильный. У меня пленка 20 стоит, как 1,6 можешь пропускать? 4 сәгатьлек рейд нәтиҗәсе буенча яктылык үткәрүчәнлек нормаларына туры килми торган 43 машина йөртүчегә беркетмә тезелде. Кагыйдә бузучыларга 500 сум күләмендә штраф яный. Во время мероприятия сотрудники ГИБДД обращали особое внимание на такие нарушения правил дорожного движения, таких как управление транспортным средством на передних стеклах, в которых нанесены покрытия, светопропускаемость которых не соответствует техническому регламенту. Кагыйдә буенча автомобильләрнең алгы пыяласы һәм алгы ян тәрәзәләренең яктылык үткәрүчәнлеге 70%-тан да ким булмаска тиеш. Кагыйдә бузу кабатланган очракта машина йөртүчеләргә 1000 сумга кадәр штраф яный, яки 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алыну яный. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Бүгенге шулар, мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, сәламәт булыгыз. Современный дизайн, ремонт и отделка на «Стройэкспо Татарстан» в Набережных Челнах. ВЦ «Экспо Кама» с 3 по 5 марта. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35.
6 марта. ДК КамАЗ. Легендарная и загадочная группа «Белый орел». Телефон 54 34 45.